Коронавирус буенча районда кийринки хәл саклана. Ел башыннан район буенча 234 кешегә әлеге диагноз куела. 2000-нан артык вируслы пневмония очрагы теркәлә. На сегодняшний день у нас в стационаре находится 13 пациентов, из них 11 в инфекционном отделении и 2 в крайне тяжелом состоянии находятся в реанимационном отделении. Вакцина ясату буенча районда хәл мактанырлык түгел. Саннарга килгәндә, бүгенге көндә район буенча 63,8% кеше прививка ясатуга иреште. Әлбәттә, бу чир таралуына юл куймас өчен коллектив иммунитет булдырырга кирәк. Авыруның чираттагы дулкыны килгәнче район халкын мөмкин кадәр тизрәк вакцина ясатырга чакырабыз. Аеруча хроник авырулары булган өлкән яшьтәгеләргә кагыла, диде баш табиб. По вакцинации ситуация, к сожалению, пока желает быть лучше, потому что от всего взрослого населения, то есть 18+, у нас провакцинировано всего 63,8%. Вы знаете, что целевая цифра является 80%, и нам предстоит очень серьезная работа. Ел дәвамында вакцина ясатырга ярамаган очракта бирелә торган рәсми белешмә медотводны 107 кеше ала. Прививка ясату чиргә киртә ул. Авыруны дәвалауга караганда кисәтү булдырмау өчен тырышырга кирәк. Кызганычка каршы халык моны әле аңлап җиткерми. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.